Sözler yazgan. Жырлый-жырлый үләм мин үлгәндә дә, дәшми калмам Газраилне күргәндә дә, без китәрбез, сез каласыз дип җырлармын, җәсәдемне туфрак берлә күмгәндә дә. Бу сүзләр белән нәрсә әйтергә теләгән? Менә безнең буын халкыбызны, туган телебезне саклар өчен, үстерер өчен кулдан килгәннең барысын да эшләдек. Менә без китәбез, сез каласыз, сез нәрсә эшләрсез? Сездә милләтнең язмышы, милләтебезнең киләчәге ничек була, барысы да сезнең кулыгызда дип әйткән. Һәм Тукайның бу сүзләре бүген дә бик тә урынлы, бүген дә бик тә актуаль. Сез нинди булсагыз, чөнки безнең милләтебез киләчәктә шундый булачак. Минем яратып әйтә торган сүзләрем бар. Без хәзер безнең бигрәк яшь булган балаларыбыз бик күп телләр белә, чит телләр өйрәнә. Чит телләрне белү байлык, туган телне белү бәхет. Мин сезнең барыгызга да, бүтән татар балаларына